Хайрлы кичи сенмермысыз, хайрлы кичи, добрый вечер всем. Мы начинаем наше мероприятие без шигри бейрамыбызны башлап жиберебиз һәм инде әлбәттә монда шигрияткә гашыйк кешеләр бар икән, кто влюблен в поэзию, в творчество, можете просто поаплодировать, если здесь есть таковые люди. Инде хөрмәтле дусларыбыз, безнең бәйрәмебез хәзер башланып китер алдыннан. Без инде әйтергә тиеш, әлеге бәйрәм дип әйтүе дә дөрес буладыр инде аның, чөнки шигырь булган, шигырь яңгыраган җир ул һәрвакытта да бәйрәм рухында була. Инде әлеге чараны кем оештырды дисәгез, җавап бирәбез. Ул да булса Идел журналы һәм инде Инсайт люди проекты. Хәзер мин сәхнәбез түренә Идел журналының мөхәррирен чакырасым килә, Рамзия Галимова. Рамзия Галимова. Дип тәрҗемә итә рус теленә шулай. Я очень рада видеть тут сегодня столько людей. На самом деле, я чуть переживала все эти дни. Вот мы решили с Региной, Регина, можно тебя тоже сюда? Регина, это у нас инсайт-люди. Вот, когда мы решили организовать такое мероприятие, без этого русчала, татарчала, на русском языке и на татарском языке, я говорю, соберем и шагыйрьләрне, татар шагыйрьләрен, һәм инде блогерларны. Һәм шундый чара үткәреп карыйбыз. Мы так сидели с ней вдвоем, почему нет, давай попробуем, что получится. Так что это своего рода эксперимент, сразу скажу, да. Посмотрим, как все получится сегодня. У нас и песни будут, и шигырьләр булалар, әйме. Кроме татарча, татарча һәм русча сөйләргә һәм тагын бер әйтәсем килә. Сейчас в тренде, вот мы изучаем там журналистику и вообще медиасферу, сейчас прям в тренде разговаривать на русском и на татарском языках, как бы одновременно. Шуңа күрә мин хәзерге минутларда в тренде үземне саныйм да инде. Вот, шуңа күрә. Спасибо, что вы здесь. Так что сейчас мы начнем. Регина, ты скажешь два слова от имени блогеров? Всем еще раз добрый вечер. Меня зовут Регина, я являюсь креативным продюсером блогерского сообщества Инсайт Люди, самое крупное в России, между прочим. Как сказала Рамзия, у нас был действительно такой эксперимент, мы решили создать, и в свою очередь соединить блогосферу и поэзию. Поэтому посмотрим, что из этого выйдет, но я уверена, что будет классный вечер и вам приятного времяпрепровождения. Рамзия, бәлки безгә атмосферу ламповости может чуть-чуть сделать, если приглушить свет, мне кажется, еще будет лучше, потому что поэзия, стихи и романтика, лирика и так далее, и так далее. Хөрмәтле дуслар, уважаемые дамы и господа, уважаемые друзья, есть пару объявлений для вас. У нас сегодня в прямом эфире, так сказать, мы можем прочитать ваши стихи. Для этого можно вот здесь брать бумажки, ручки и что-то написать. Для этого у нас формат не такой сидячий, не Томаша Золотуголь, не зрительный зал у нас, поэтому в такой свободном формате мы можем стоять, ходить и так далее, и так далее. У нас здесь на сцене будет что-то происходить, приковывать ваше внимание. А это вот для тех, кто вот сейчас же быстро что-то может накатать, что-то остренькое написать, например, даже про наше движение, про инсайт люди, про Идел журнала. Или же вам нравится больше читать, также есть еще у нас в продаже, я уже могу сказать, или даром даже Идел журнала без сезгә бирә алабыз, әлбәттә символический сумма. Начинаем. Поехали. Әйдәгез башлап барыйк, әйдә дуслар, башларга кирәк, сразу зададим планку. Где здесь блогеры, пожалуйста, вот поаплодируйте блогеры только, кто блогеры. Хорошо. А кто вот поэты, шагыйрьләр бар монда? Скромные люди, да? Шагыйрьләр юк, что ли? Спасибо. Я думал, один буду. Башлап җибәрәбез, дуслар, башлап җибәрәбез, инде сразу поставим планку. Мин үзем башлыйм. И тут у нас правила такие, можно читать произведения либо свои, либо чужие, или на татарском языке, или на русском языке. Или на английском языке, в принципе, тоже можно.
Главное, чтобы все поняли и услышали. Рузель Ахмадиев. Шахар меланхолиясы циклынан. Иммигрант. Сенің тауыш қатқан қайғы сыман. Юрағайған сайын бұтыннан. Мима уатан болар едің ләсин. Туған жерден байта кетілген. Кешір мені мәхәббәтің білән. Жаннарымның бірсін тұтып қал. Кешір мені өз қарашың білән. Дулқынларының жырын ұтып ал. Ишетмәсәң мені бұ шәһәрдә киләчәгең йолқып алырман. Күпме күреп шит кешеләр тешен. Үзебезгә калды жыр һәм моң. Кор яуганы миңа дәшә калса, кышта булса соңгы өмидем, димәк мин дә дахилыкка якын. Тормыш агулана көннән көн. Кор яуганы мине чакырганда, урамнарны моңсу димәсин. Ак болытлар миңа юлны ачса, чәчләремә зинһар димәсин. Ашыгырга сәбәпләрем биткәч, кесәләрдән төшкәч соңгы ант, жанга сыйынырлык бер урын юк. Бу дөньяда мин дә эмигрант. Синең тавыш бызлы кайгы сыман, аерыла галәм шавыннан. Миңа ватан булыр идең ләсин. Киләчәгем ялкып алынды. Төнге утлар ябышканда өйгә, төн йөзенә ярсып кар атам. Бу йыланы бүләк иткән сине йокысызлык белән яратам. Тез маңгайлар ябышканда җиргә, Ходаемнан кайрып жан сатам. Диндарлыкны бүләк иткән сине имансызлык белән яратам. Кара томан төшкәч йөрәгемә, өмет өзеп ата кара таң. Упкыннарга, утка иткән сине чарасызлык белән яратам. Кан төгерәм тишек күкрәгемнән, шырпы сызып кара, яна кан. Бәгыремне тармар иткән сине дәвасызлык белән яратам. Беренче уч туфрак бәрүчене дулкынланып таныйм йөрәктән. Әҗәлемә төреп биргән сине үлемсезлек белән яратам. Бәхет көтеп сабыр иткәннәр күп. Мин куылган изге чираттан. Тәкәбберлек бүләк иткән сине тынгысызлык белән яратам. Ярты гасыр көтеп узган гомер, ал җилкәннәр юып агартам. Вәгъдәләрдән мәхрүм иткән сине өметсезлек белән яратам. Сине яратырга сәбәп эзлим. Ал җилкән, сине яратырга сәбәп эзлим. Исемлекне кабат яңартам. Яралганнан башлап дөньяларны юктыр үзен булай югалткан. Рәхмәт. Вакытлыча. Минем тормыш нәкъ бу сишәмбедән яшьлек белән үлем арасы. Фәрештәләр һаман тарткалаша. Кайсы җирдә миңа янасы. Өзелмәгән өмет, өзгәләнгән. Кемдер күктән тимер яудыра. Без адашкан буын диеп берәү ташны кырып язып калдыра. Минем шәһәр зәгыйфьләрне сөйми. Бу шәһәрдә мине кем яклар? Адреналин миннән сезгә бүләк. Шигәләрне кыса бармаклар. Илгә кабат кырым кунган өчен кара йөзләр арта тирәмдә.
Үз милләтен яратмаган гына Алла диеп үлә мендәрдә. Җир анабыз снаряд йоткан мәлдә гөнаһның юк кеше зурысы без даулаган микробәхет дисез. Горурлыкның була хурлысы. Һәр кавемнең үз һәйкәле була. Дөрләп янган була ятына бәгремә яңа таңга салып вакытлыча ватан. Күзсәгез тагын бер бар. Мәхәббәт ул. Мәхәббәт ул сагыш. Ялгыш килгән. Мәхәббәт ул табыш. Ачлыкта. Ул узышу үзең белән үзең. Ирекле ул кырыс кыллыкта. Күзне йомып күрә башлаудыр ул. Ташлаудыр ул арган күңелне. Күзне ачу сукраюга тиң. Мәхәббәт ул ялган хөкүмәт. Кайнар хиснең нәфрәткә әйләнеп ук булып кадалу берәүгә. Мәхәббәт ул агу һәм җинаят. Мәхәббәтне дару итмәүдән. Ватык пыяла өстендә бию, сөю, битне каплап елау. Тормыш сыйып үлемеңне көтү, ирек биргән корбаныңа ау. Юеш кирпекләр, канлы терсәкләр, сурәтне тормышка чыгару. Каләм төртү муен тамырыңа, өметсезлек ныктару. Ул үш, ул кеш, ул 1-2-3 басып тору упкын каршымда. Сишәмбедән чыга алмый яшәү, әллә нигә йоклый алмау шунда. Вокзаллардан, почталардан чыгып, яңгырларга кирип югалу. Гитара кыллары кычкыруы. Мин җиңдем дип кабат атылу. Мәхәббәт ул изге нәрсә. Гадәте бар аның булмаска. Мәхәббәт ул изге нәрсә. Хакыбыз юк аның тоймаска. Инде дуслар, дәвам итәбез. Әлеге шигырьләрнең күбесен ишеткән кешеләрне чакырасыбыз килә әлеге сәхнәбезгә. Гөлинә Шәйхи, Ринат Галиәскәр. Кыяларга кат-кат бәрелгән бар. Кисәкләргә бүлеп күңелне, ышкыннар да 100 кат күзен сирпеп, 1000 мәртәбә каба сүрелде. Төпләренә ничә төшкәнем бар, бу тормышны онтып төсләрен. Битарафлык тулы көннәремә көч-хәл белән кызык өстәдем. Янганым бар, тәмам көлгә калып. Сагышлардан пыскып кигәнем, шарасызлык татыш мәхәббәттән үз-үземне читтән күргәнем. Түзгәнем бар, тешләремне кысып, шартлап ярылмыйча икегә, елга булсам һичбер тартынусыз, борылыр идем шул чак кирегә. Иксез-шиксез шыңнылары белән галәмдә тар гашыйк тидегә. Мин идем бит. Кар көртләрен йыра-йыра, йыгла-йыгла сиңа ашыккан. Йөгри түгел атлап булмый бүген. 25-тә йөрәк талчыккан. Һава җитми. Тыңга кабат декабрьнең синле иртәсе. Калдыр мине дисең. Яратканны ничек итеп ташлап китәсең? 903 тәүлек буласты үмел. Һәр көнендә миллион вакыйга. Сине генә уйлап уянам да. Синең белән китәм йокыга. Син миңа яратмыйсың дисең. Нинди буласы ул ярату? Бер көнгә дә бирмим минеке дип канатлыны кайрып канату. Миңа калса җаннар туры килү. Сирәк була беләм, тик була. Читтән кара безнең охшашлыкны. Холык кына үзен итра. Икебез дә кызу, безгә хәзер бүген кирәк.
Ertəgə bəlkə bulmabız. Ara yıraq, lakin canlar yakın. Birimiz için birimiz doğanbız. Vakit şekli, barır yollar bekle. Tor sıkmakta bugün ikimiz. Biz menlerge salı başlarında ikimizin kayıp. Berdiyiz. Buz qo'zg'aldi, shuni kutgan kebek ko'tarildi tingan to'lqinlar, ko'ngillarini yo'g'an to'lqinlarning tublarida bilim, o'pqin bor. Dengizlarga borib yetar sular, yuragingga o'tsin o'ylarim. Uzun qishda shu buzlarga bosib, seni, meni qat-qat o'yladim. Aprel jitu sababgina mikan? Әллә qishda to'lgan adamga jir sharining bar jilg'isini to'plab yozlar qo'lin so'zdi yordamga. Oralarda biz qo'zg'aldik bek. Sende dünya, sende kalsın hele. Көрünmeslik bulup bir günge jüyüp özünü ham tabudur belki. Kim bile, sen gülme. Мұңаршы bu kadar aşıkkan yok idi hiç ömür. Minigine kırdı, kilesin ilip kuşağına, işine kırır. Yürür de jileslep dünyanı kuşurur, izlikli kuşardı. Min barda, sen şunu tanıkan, bugünün baktı, Kişede bugün de kalganın kaldırır bu karsız kalada. Sen bugün gidesin, irdesin. Bitirden, sensizden yarala. Kütmegende kilip çıkarsın da sarılırsın ışık muyunga. Görüşüler sirek detimizge. Şuşu mizgel barı uyumda. Şiirler de az ulemli sana 4 yıllıklar bilen şiklenem. Mine bugün düzelirge buldum. Güllemeler bulda bir beyle. Sastaf artı sastaf alışına vagonlar da tura almaşıp bugün mine sine alıp gidgen poyezdana bin hatta aşık. Bulda güller, gözler keng ufukta. Bakıtlı biraz bıyıkta. Aylar olup gitken şıraşı bu. Tizden yanında, ayırdege yokta. Poyezdını sire barır bulan 2 minut kütken arada. Pasajırlar size bulsa gerek terez aşağı mina yılmaya. Bu şehirge vokzal ki çıkara. Şpallar sıkırı, şıngıldı şuyun. Emin indi yıllar aşağı sikrep gitmezke deyip küten koydular. Yorsıp dolu yine bura. Her yorsuğu üzerine kadar öderler. Yok oylama. Min tügül ol sana köpten köngülümde hiçbir üpkem yok. Yollarını korkurtları kumsa gayip bileme. Gayipin yok yolun kumerlik. Yoksa bizning suyu idi. Yaratıdan şaşıp ülerler. Bir mideşme. Tügülürge turan, canlı kise ödelmegen suyu işitleri. Sen canımda türletken insanlı suyunu aşığı oğul bilen işitledin. Yana suyu dağılak eti tügül. Ni barası sinli dünyanı bugün yatsın o. Köşerinden dünya köşerilip buran kılgen yoluna varsın. Uylarımda jiyip olmay. Kumaşaoğlu uram şağı. Bülmeme doğru kilse de şiirinin bir kıyaşsız yağı. Kabat şulup ağızıga bir türlülük işlerimde yılmayamız köngel yılı dünyasının astı üstte. Sözler taba almayıp kaçak, sözler yürüte türlü məğne, tamaşaşı zallarına yakınayıp bitti sahne.
Данышулар эзләмимен, яши бирәм буйдак булып. Бар җиһанга гашык күңел, беркемне дә сөймәс булып. Бәрелешләр заманында тарих һичбер бирми сабак. Кешегә хас сыйфатларны кала алмадык тәмам саклап. Уйларымны җыеп булмый, комачаулый, урам шавы. Ничекләр түзәсең безгә, ялкын алган, әй, җир шары. Әллә заман, әллә мин үзгәрдем. Усалландым кебек. Тормышның һәр сынавына карыйм хәзер көлеп. Сыгылмыймын давылда да, канат ныгыган. Үтте инде ул заманнар абынып егылган. Җилләрнең дә каршысына барамын атлап. Яши белмим, җай чыкканча. Кемнедер кабатлап. Кеше сөзе кешенеке, минеке түгел. Усалланса да сафлыгын жуймады күңел. Беләм, кемдер тешләгәнгә кемдер теш чүгәр. Кемдер җанының карасын чыгарып түгәр һәм сүгәр. Үзенең гаебен аклар. Соң тамчы сөюен шулай мин диеп таплар. Яши белеп яшәмәгәч, нигә ул яшәү? Сүзләр артык бу заманда. Алтындыр дәшмәү. Әллә заман, әллә мин үзгәрдем. Грия Шейхи. Ринат Холескер. Рахмет. Алташ команда Сейді сіздің үшін. Достар, давам етеміз. Напоминаю, что у нас можно писать стихи, что-то там уже появляется, не обязательно подписываться, можно это сделать анонимно. Или же у нас еще мы сделаем открытый микрофон. Было бы, наверное, несправедливо, если нашим зрителям не дать шанс рассказать свой любимый стих, например, да? Так что у нас еще будет для этого возможность, если кто-то захотел рассказать что-то от себя. Можно не убирать, в принципе, это как-то атмосферно даже получается. Нет, ладно, блогеры своеобразные люди. Итак, ну и, друзья, давайте встретим аплодисментами, потому что стихотворение — это фундамент песен. Алия Нур, Рахим. Сәлам, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Мені ишетәсезме? Шынап? Яхшы. Мен Алия Нур булам. Всем привет, меня зовут Алия Нур. Сейчас начну вам рассказывать свое произведение. Я пыталась понять, пыталась все вернуть, пыталась объяснить родным причину, почему учеба так важна, работа, дом, семья. Да к черту вас, родные, живу я, жизнь одна. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города, вслед за солнцем полетела бы на закат, крылья размахну, нет пути назад. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города, вслед за солнцем полетела бы на закат, крылья размахну, нет пути назад. Я пыталась понять, пыталась все вернуть, пыталась объяснить родным причину, почему учеба так важна, работа, дом, семья. Да к черту вас, родные, живу я жизнь одна. Я снова жду трамвай под номером 10. Время 6 утра, не выспалась, так бесит. Сколько можно ждать, пора все менять. Никогда не поздно заново что-то начать. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города, вслед за солнцем полетела бы на закат, крылья размахну, нет пути назад. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города, вслед за солнцем полетела бы на закат, крылья размахну, нет пути назад. Если б я была свободной птицей,
Я бы пролетела через океан, обойдя все тернии и границам. Ближе к свету, ближе к небу, ближе к облакам. Если б я была свободной птицей, я бы пролетела через океан, обойдя все тернии и границам. Ближе к свету, ближе к небу, ближе к облакам. Ближе к облакам, ближе к облакам. А теперь буду рада, если вы все вместе будете петь со мной. Если б я была свободной птицей. Раз, два, три. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города. Я бы улетела далеко в города. Вслед за солнцем полетела бы на закат. Вслед за солнцем полетела бы на закат. Крылья размахну, нет пути назад. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко. Я бы улетела далеко. Повторим изученный материал. Если б я была свободной птицей на небе, я бы улетела далеко в города. Вслед за солнцем полетела бы на закат. Крылья размахну, нет пути назад. Всем спасибо! Рахмат апа. Укытучыларга шулай итебез бит инде башын. Инде хурматлы дусларыбыз, девам итебез, мы продолжаем. И на сцене Ранис Гарипов. Ранис әпәнде. Всем салям. Так. Давай. Когда ты пошлешь мне, Боже, следующую, то сделай ее последней. Когда ты пошлешь мне, Боже, следующее, то можешь, пожалуйста, об этом меня предупредить. Мне как-то новизна претит, и я по душе консерватор. Когда ты пошлешь мне, Боже, следующее, то можешь, пожалуйста, сделать ее последней. Когда ты пошлешь мне, Боже, следующее, то... Эдвард, держись, Эдвард, ты сможешь. Ладно, давайте Ямадан, что ли, мне как-то этот более... Не те большого там, короче. Ранис, экран разблокируй просто сначала. Легче будет, пожалуйста. Все, я рад. Там нужно очки снять, Face ID разблокировать. Все, ладно, все, давайте, поехали. Когда ты пошлешь мне, Боже, следующее, то можешь, пожалуйста, меня предупредить. Мне как-то новизна претит, и я по душе консерватор. Господи, стой. Хочешь, я взвешу все дни своих долгих депрессий, и, разделив их на 100, брошу тебе их на 100. Но это так, в качестве доказательств. Выше ты мой истязатель. Выше ты мой истязатель. Выше ты мой изъятель. Думаешь, мне полезно? Думаешь, я железный? Нет. Знаешь, вот если честно, хоть в меня камни бросили, разгой выпали, но лишь одну из моих просьб ты выполни. Когда ты, могучий цветущий, мне предоставишь следующее. Вспомни все мои бредни, и я тебя умоляю, сделай ее последней. Уж это блогерская солидарность. Итак, давайте мы продолжаем.
резидент Inside People Ранис Гарипов идет для вас. Все. Devam ederiz. Şimdi Таган жирга общаемся. Круто, когда вот стихотворение, потом песни, потом опять стихотворение. И я хочу пригласить тоже резидента Inside Люди Тамару. Тамара, прошу вас. Барыңызға сәлем, мен Тамара болам. Қазір мен сізге өзімнің жырны жырлаймын. Бұл тұрмышта деген. Яры сен бар бұл дүнияда, сен менің ойда, сен гүл қиялда, сен бұл бақытым, татлы язмышым, тұрмыш юлында ең зор табышым. Бұл тұрмышта ұшыраттым сені, сен білмедің шашып сүйгенні. Сезесіңмі менің хислеріні, екеу бірге өткерейбіз барлы кешлеріні. Құяш кебек сен менің көңілде, яқты йылдызым бақыт көгімде. Ишетім сені көрік тибішім, бұл сен мәңгілік бақыт жемішім. Бұл тұрмышта ұшыраттым сені, сен білмедің шашып сүйгенні. Сезесіңмі менің хислеріні, екеу бірге өткерейбіз барлы кешлеріні. Ғашық болдым мен сірлі көздерге, сені сүймейші нешік көзерге. Атлıyız eyle, екеу гел бірге, тоғры болайбыз ихлас сүйуге. Бұл тұрмышта ұшыраттым сені, сен білмедің шашып сүйгенні. Сезесіңмі менің хислеріні, екеу бірге өткерейбіз барлы кешлеріні. Бұл тұрмышта ұшыраттым сені, сен білмедің шашып сүйгенні. Сезесіңмі менің хислеріні, екеу бірге өткерейбіз барлы кешлеріні. Рахмет. Очень, я не знаю, как для вас, для меня это очень такой хороший, теплый вечер. Вот люди выходят и поют свои авторские песни. Где еще такое будет? Вообще на каких концертах люди будут вот такие душевные песни, вот, открывать свою душу. И это действительно очень дорого, мне кажется. Дорого то, что вот сюда выходящий, он просто такой же обычный, который ночами иногда не спит, который что-то пишет, который подбирает аккорды. И вот сейчас я хочу пригласить на эту сцену тоже молодых поэтов, которые вот-вот начинают свой творческий путь. Вот-вот они видят свои первые публикации на страницах журнала, возможно, даже «Идель», и с трепетом относятся к каждой поправке, каждой букве, каждой запятой и точке, нервничают, не спят опять по этому поводу. Ну что ж поделаешь, жизнь творческого человека, она такая. Хәзер инде без сәхнәбез түренә яшь шагыйрьләрне Айназ Валитов һәм Гөлназ Әхмәдиевна чакырасыбыз килә. Давайте мы их тоже тепло встретим.
алышмаган замананы без тәүгедер башлап язучысы. Минем өчен бүген үз сүземне әйтә алу иң зур куанычым. Беләбез бит, барын язу өчен кыю булып кирәк туарга. Ә син әзер микән әле ныклап, каләмеңне тотып язырга? Кыю булып кеше туа алмый. Гомер кыюлык кайрата. Син әйт әле миңа бу дөньяга кыю булып кеше туа алмый. Гомер кыюлык кайрата. Син әйт әле миңа бу дөньяга үзе ачып килеш кем килә? Каләм тота һәрбер кеше белән. Хисләр чагылдыра белгән юк. Хисләр генә керә йөрәкләргә, рухи яктан ясый безне тук. Хисләр чагылдыру авыр түгел. Дөреслекне кирәк табырга. Бүген матурлык һәм яхшылыктан ары бүген бездә ниләр языла? Бүген бездә булган сүз иреге, ирексезлек түгел микән? Без язганнар кемгә кирәк булыр? Сүзләребез ничек окланыр? Дөреслектә тә төрле яклы була. Кирәктер дә аны табырга дөнья ак һәм кара гына түгел. Анда күбрәк төсләр чагыла. Яраклашып башка кешеләргә башыбызда шикләр төзибез. Тик нигә соң? Үзебездән түгел, башкалардан гаеп эзлибез. Башкаларга яраклашу җиңел. Авыррак каршы тоелган. Бөтен дөнья синнән борылганда үз юлына тугры калырга. Ә кешенең хәзер юк үз юлы. Я ул дәүләтнеке, я этнеке. Мондый заманада инде гаеп. Әгәр инде белсәк гаеплене. Син сүзеңне күрәм, әйтәсең дә. Син сүзеңне күрәм, әйтәсең дә. Тик тыңлаучы безне булырмы? Әйдә бүген ишеттереп әйтик. Белеп булмый. Шигырь әле тагын туармы? Сүзең белән түгел, эшең белән сындырырга кирәк дөньяны. Язын аккан гөрләвекләр кебек ярып чыгып салган юлларны. Әйткән сүзең яшен кебек булсын, бер сулуда янып көйдерсен. Шул очракта дәүләт юлы түгел, үзеңнеке белән китерсен. Һәм Гөлназ Әхмәдиева. Ребят, спасибо, давайте поаплодируем. Ну, зажгли, согласитесь. Реально зажгли просто на этой сцене. И да, достар, завидую вам, когда вы сидите на своих местах, снимаете. Я пока бегаю туда-сюда и отрывками слышу, отрывками возвращаюсь именно к выступлениям. И, к сожалению, вот полноценное выступление не могу дослушать, воспринять и так далее. К этим произведениям хорошо бы вернуться. Потом, после мероприятия, найти знакомые имена, фамилии в интернете, найти их странички, найти их стихи, произведения, видео. И еще раз окунуться в эту атмосферу. И вряд ли можно что-то вот сейчас, что-то в душе оставить многое. Что-то запомнится, что-то одно. Может, в лучшем случае 2 выступления, 2 произведения. Но если 3, это уж вообще вы гений. Поэтому было бы хорошо, если бы после этот вечер дал вам такой импульс дальше изучать, дальше смотреть новые композиции, новые лица, новые произведения, которые каждый день рождаются в умах наших творческих ребят. Итак, друзья, встречаем Казринды Кваршаловас, Сефна Безда, Ешли Бейтсек Берсмалам, уже юг, да? Бик сәлемді талантты көп қырлы шәхсебіз, журналист, публицист, драматург, шағир, жыршы, композитор, автор башқарушы һәм ғумумән қызық шәхес Радиф Кашапов.
Gitme Kazan'dan Buramında yana asfalt saldılar Gitme Kazan'dan Karlar maşallah kozgaldılar Gitme Kazan'dan Arkiretlerde şıksız tımlık Gitme Kazan'dan Başkalada karangılık binde Sabırlık yeterlik özüm İşin sıramayım şehir Seni yutsuna şehir Seni yutsuna Şaltırada hatlar yazar Şaltırada hatlar yazar Gitme Kazan'dan Yazın ona kaytır maturlığı Gitme Kazan'dan Kiskin tanlarının kızıllığı Gitme Kazan'dan Meclislerinin tatarlığı Gitme Kazan'dan Yaşlar kortlarının akıl sağlığı minde Sabırlık yeterlik özüm İşin sıramayım şehir Seni yutsuna şehir Seni yutsuna Şaltırada hatlar yazar Şaltırada hatlar yazar Şehir Seni yutsuna şehir Seni yutsuna şehir Seni yutsuna şehir Seni yutsuna Şaltırada hatlar yazar Şaltırada hatlar yazar Gitme Kazan'dan Gitme Kazan'dan Gitme Kazan'dan Кино музыкасы Ұшты құшлар, үйір-үйір болып. Кімдір тегірмеште, кімдір жеяу. Юл тутырып яу шапқанда ғаскар сыман. Кетті біреу, кетті міңау көп біреу. Қолды шахар мың су, ләкин еркін сулап. Бола кібік бұлақ қалды елап. Сен қайтқанын күтті, сен кетті. Балан ая алып кетті Ирақ. Инді қазір білмем, көрішір біз мекен, қобат. Kitesiz, kütesiz, cihan tulu, cihan taraya da taraya, tuzgana kıngırau ımırzaya, үгітлер, ышанулар кинәт шыға шытып, үткенләрне де яндыраlar салқынайып, қызып. Кинәт һәр күңелнең серләре бушсыз түгел, ачкыч балда сүнге ап-пак көл, кочакларга әзерләнсәң, бер дә читенмәсәң, шикләргә куллар терәлер. Ләкин бар үк мәгънәләр, ырымнар, хыяллар берләштерә каплый зәңгәр шәле, якынлаша улый-улый ерак калалар. Алла боерса, бәлки күрешербез әле. Эфирин аларга. Инде, дуслар, как настроение? Нет, еще не ушли в меланхолию там вообще, нет? Барда яхшыма, барда ебетме. Инде біз сізге ара тире сізге мен шулай күтәренке кәйфтәрәк сөйләргә тырышырмын, чөнки күп кенә шагыйрьләрнең хәзер Казанда каласы килә, кайберләрнең китәселәре килә. Ләкин шулай да ни дисәң дә біз сезнең белән хәзер кабатланмас мизгилләрдә бу кичә кабатланмас. Кабатланыр микән бу кичә дип әйткән иде бер шагыйребез һәм шатландырыр шул. Менә монда чыккан җегетләр, кызларның ниндидер эчке импульслары, эчке иҗатка тартылулары һәм иң сокландыргычы үзләренең иҗатларын чыгару теләге, күрсәтү.
теләге. Әйдәгез, Айдар Татар бойны каршы алай гәлә. Рәхим итегез. Салям, дуслар. Добрый вечер, дорогие гости. Я, наверное, хочу даже сделать маленькое признание сейчас насчет своей будущей песни, которую я исполню. Она была написана давным-давно и посвящалась одному человеку, который тоже сидит в этом зале. В этой песне я раскрыл свои чувства по отношению к этому человеку. Это, конечно же, любовные чувства. И, наконец-то, в этом году я добился этого человека. Алия. Да, надеюсь, да. Вот. И это мое маленькое признание, то, что эта песня была написана для тебя. Ты этого еще не знала. Ну, вот. Дуслар, сіздің алқышлар белән башлап кетермен. А можно гитару погромче? Немножко. Спасибо. Алия, яратам сені. Білсең иде. Переволновался, бывает. Просто я с Ранисом много общаюсь. Білсең иде. Неше күзләр сиңа карый. Білсең иде. Күнне төне сине уйлый, ул яратты. Бар язмашы кулларында. Білсең иде. Ничек ул сине яратты. Кара күзеңне соңгы тапкыр дигәндәй, син уйларымда башка бергем кирәкмәй. Сине күргәч дөньям бит туктады, йөрәгем бит мине алдамады. Күрсәт миңа нәрсә ул мәхәббәт, бул яннарымда миңа кәттек. Йөрәклек безнең юлны сакласын, бер-беребезгә мәхәббәт тылсын. Синең күзләрең йолдызда яктыра, аларга карап йөрәк дауалана. Синең күзләрең йолдызда яктыра. Белсәң иде, ничек күзләр сиңа карый. Белсәң иде, күнне төне сине уйлый, ул яратты. Бар язмашы кулларында. Белсәң иде, ничек ул сине яратты. Рахмет, дуслар. Блядь, Айдар. Точно, блядь. Айдар Татар бой, Татар Герлга, өзінің жырын башлады. Bizler devam ederiz. Hem indi hazır sahnebizge tag'in bir kızımızı chaqiramiz. Hem qarşılayız. Noshar kishi tugul, точно, вот отвечаю. Бик әйбәт кеше. Чөнки Розалия исемле кешеләр noshar була алмыйлар. Розалия, qarşılayız. Ышытамын сине дисең, эй егеткәй, кызуланма зинһар, үтенәм. Нәрсә ашатканын төшенгәнсең бик тиз. Арт ягыңа әллә ут кергән. Вәсвәсләнү ыбыр-чыбыр сүзгә көтмә, айны башта макмырдан. Мин үзгәрдем, үтте, бетте диеп, авызың ачмаганнан ахырдан. Ярату бардан юк, юктан бар була алмый. Бардан кире юкка чыга алмый.
Бер яратып янган йөрәкнең дә тагын, гашыйк булган, иләсләнгән чагы сирәк. Әмма юк дигәндә ул да, дөнья булгач, бар да булгалый. Ошатамын дисең, ә кафеда кем соң ошатмаслык, нинди комачау? Рәхәт лайласыннан бер чыгуга, бар хәсиятең чыгып качачак. Ашкутиең авызыңда пулда кахуә, әллә инде бурсык сөтеннән, тартсаң бер тарт әйдә папиросын, жан ашытсын өргән төтеннән. Ырчык кебек аппак кулларыңны йотып ала эшчән учларың. Шөрбәтләүләр түгел, шул куллардан зуррак кул эзләргә дучар булганым беләсеңме? Ышый шырпысыннан кабынырмын дисең, кит сана, кара күпме матур кызлар йөри. Ә мин ачы, кыргый дәрмана. Мәркәз уртасында бизнес-ланчта кемдә ашар? Тулган корсакка. Кайтып килик бер авылга хәтәп. Авыл әйтер кемне ошата синең күзләр. Укытучыны түгел, фырт киенгән, сөрмә слаган. Ул кыз ирек тоеп үскән, җирнең суын ятып эчкән, моңын сулаган. Илһам, гүзәллеккә тиенгән ул, алдатмаска яшьтән күнеккән. Яралган ул уҗым орлыгыннан, бәйтләрдән, җырчы тавыклардан, комнан, лайдан, мәнсез күбектән. Киң басудай шиксез аның җаны, тамырлары буйлап иш ага. Чәчләрендә яңа чапкан печән, кыңгыраулар чыңлый үзара күзләрендә, кулга өйрәтелгән җәнлек ясыяннан бу шәһәр. Ошатамын, ашатамын диеп, тормаса ул шул тик шул кадәр нишләр иде икән сагынудан, сандугачның җәйге җырларын. Мужикларын, тешсез малайларын, сары бәбкәләрен, Тальянын. Аның өчен матай, балчык исе, Шанель-манельләрдән булайрак. Өзелгәнен көтеп яту түгел, шыштыр-пыштыр будак сыгып, быт сыдырып, үзе менеп алу кулайрак. Качма күрсәң аны сырган ыштан, каткан тулып кигән килештән. Килешми дип торма, бер авылча йомры итеп төкреп сүгенсә. Батса әгәр авыл фәлсәфәсе китсә, шәһәр мәртәп тупаю, бизнес-ланчта гына кыргылык, сүз табылыр егет, зуттаю. Рәхмәт. Да, язып та күрсәтәләр малай, шок каласың. Нишләп булмасын ди? Почему бы и нет? Мондый әсәрләр дә алар сәхнәгә чыгарга тиеш. Үз телен табып, үз укучысын табырга тиеш. Һәм так, что-то еще хотел сказать. Вот. Что-то хорошее, гениальное хотел сказать, но опять забыл. Ну ладно, вспомню, еще раз вам скажу, ладно? Ну, здравствуй, дядюшка Склероз. Входи и садись на этот, черт, забыла. Какие вести нынче мне принес? Что я опять сегодня натворила? Забыла в магазине зонт? А на плите оставила жаркое? Да ладно, Склерик, не бери на понт. Нет, правда, ты не шутишь? Что ж такое? Вы кто, мужчина? Ой, Склероз, прости. Ну ладно, только не ругайся. Мне все-таки уже не 23, а 40. Никому не признавайся. Ой, я забыла кофе предложить. А где он? Тут же был, вот в этой банке. Склероз, ты точно кофе хочешь пить? А может, с чаем погрызем баранки? Баранки точно есть. Наверняка. Вообще мучное вредно. Не смейся. Адрес помню я пока. До дома ж добираюсь худо-бедно. Как мой супруг? Я замужем, Склероз. Я помню, просто уточняю. Должно быть хорошо. Но вот вопрос.
а что ж так редко я его встречаю? Работа? Все хорошо, как обычно. Я в этом, как его, ну ты же в курсе. Короче, бегаю туда-сюда, возможно, и бюро экскурсий. Что? Говоришь, тебе пора? Ну ладно, забегай. Ой, нет, не надо. И что он хотел с самого утра? А что это на зеркале помадой? Купить сметану? Кофе? Да не вопрос. Погладить шторы? Выгулить Артура? О боже! У меня же пес! Пойдем, прости хозяйку дуру. Все. Спасибо. Можно этот текст не забил рефлексию? Вот никогда не думал, как выглядит склероз, оказывается, вот. Все, Чулпан Нуриевас. Итак, уважаемые дамы и господа, давайте только можно аплодировать так, как вам хотелось бы, точнее, как хотелось бы тому человеку, который выступал сейчас. Итак, добрый день, уважаемые друзья, так сказать, реабилитация. Маршалабас. Ранис Гарибов, прошу. Всем салям еще раз, небольшая такая вот плясовая дискотека будет, наверное, если сможете встать, бибала разик. Было бы тоже очень прикольно. Ну что, диджей, давай музыку. А дай немного погромче, пожалуйста. Dünya şeksiz kömek yaratqanğa Yama günne şınlıqına bire Her irtenne seyu yatqanğa Bu jihanda seyu gene yaşı Başqa his yok izlep yaratqanğa Yama günne şınlıqına bire Her irtenne seyu yatqanğa İzim gibi hazır önügede Ванда, кузексиз выступает, Мишакура. Не сбился, да? Не, зато я понял, почему ты Гарипов после этой песни. Ранис Гарипов. Итак, уважаемые друзья, мы продолжаем. Напоминаю, да, если есть еще желающие, просто можете нас предупредить или
могли руку поднять, мы вам предоставим этот микрофон, эту сцену. Ну а пока я хочу пригласить на эту сцену Нияз Мубаракжан, что переводится на русский как Нияз Мубаракжан. Миңа да кайчандыр барыбер иде, хәзер барыбер түгел икәнен аңладым инде. Шундый җырлар. Ронисның ничек җырлавына барыбер түгел беркемгә дә. Юк, мин аны тыңладым дигән сүз иде бу. Сез тыңладыгызмы җырны? Мин тыңлап тордым аны җырларны. Менә беренче шигырь. Шигырьдер инде, белмим, үзегез карагыз, шунда текст инде. Кызык ки, яшь чорда... Ярыйма мин моны алып куям, алайса. Мы путаем, где ты и где вот. Да. Урынына. Бу шигырь, Берида помни, киносын төшергәндә язылган ничектер текст кирәк иде инде. Җыр эзлидек без ахырдан субтитрларга текст куярга микән юк микән дип уйлыйдык. Һәм текст куймаска булдык, ә бу текст калды. Кызык ки, яшь чорда хыял җитте һәм тонуста. Улылыкның чорналмаган керми фокуска. Читкечләр дистә җиткән инсанны камый. Хыялны чыгарып истән адаштыра, зиһенгә кирәк ямау. Руттати киямпа сәмилә хайдыр ифанәч. Йөппи кала мисян фәрди, ядәш, хыялыңа эндәш. Менә шундыйрак беренче шигырь. Икенчесе. Мәгълүмати шоуга карышып көн артыннан көн туа. Бихисаплык чиктән ашты, хәтер төсләре уңа. Мәгълүмати шоу үзлеге үтә күренмәле сүз. Сүзләргән асыр газабы, итә сөенечләрсез. Мәгълүмати шоу яисә көндәлектән мең скриншот. Мизгелгә ләгән дисәң, шул факталарыңны тот. Монысы икенчесе. Монсысы ахырга язылган шигырь дип әйтик. Ахыргыларыннан берсе. Тәгълим вә тәрбия аша сәяси стриптиз күләмен. Нинди бәдрәфкә йөрисез? Гендер нейтраль түгелдер. Карлсон корсагындагы төймәгә бала карый кызыгып, мультта ярый иде, өйдә люстра батып азымау. Тарих томаны төште яз, җипшек түгел әкә. Илгәр булган илләренә сәламләү йөрәктән йөрәккә. Рәхмәт. Нет, подожди, не спеши. Нияз Мубаракжан, Дуслар, Нияз, можно я один микрофон тебе отдам, мне пока он не нужен. Юг, просто бери микрофон, бери, да помни. Итак, devam edebiliriz. Şimdi hazır sözünü yeniden birasımız kile Ayzat Vahitov rayonundan Ayzat. Керек түгел? Пантомима может? Юг, все нормально, все хорошо. Там... Мин мөселман. Гомеремдә дуңгыз ите ашамам. Субханалла диеп тәмәкемне кабызам. Башкалардан үрнәк алып бәри дәпи юам. Дуңгыз ите ашамыйм. Син нәрсә? Мин мөселман. Безнең диндә шишка ите харам дип саналган. Яхшы әйттең моны иптәш. Шул хөрмәткә 100 грамм. Һәр көн мунчага йөримен, тәһарәтемне бозмам. Мунчадан чыккач тартабыз егетләр белән кальян. Озан әйткәндә эшләмим, бар эшемне туктатам. Үҗәтләнеп үстергән сакалымны сыпырам.
Уразада тұтқаным жоқ. Ашқазанымны бұзмам. Мен бұлай да гынақсыз. Тұтсын, гынақы болған. Йылға бір тапқыр еремін, яқын болған мәшітке. Жаным дүрт көзләп, зарығып, келген жыңғаны күтіп. Оң аяқ білән атлап, бисмиллай кіркіне. Шын мұсылман кішісі. Клуб ішіне кірі. Түбәттей болса башында сен ай астында туған. Аллах сіңа жәннәтті уран әзірләп қойған. Оң кісімді тәмәкі, пакетта ята сырам. Әлхамдүлиллә, дуслар. Ярый да мен, мұсылман. Андайлар көп. Элек тальян тартқандар, қазір кальян тарталар. Достар, біз енді әзірек кіні тағын мәхәббәт дәриясына, Энрике Иглесиясларға шумабыз шын татар егіті, татар бой қаршалығыз Айдар. Әм Алия. Ну, шумды жердансың сенің енешесінде бастырға дейшін. Мен жырласам қаршылық ма сізді? Жоқшы ма барсызды? Кейфлер нешек? Шеп? Мында шеп. Мында шеп бүгін. Кейфлер нешек? Алия просто кім сәлеттен екенін білеске. Міне сәлет шықты. Ойынан бұл тауыш келе. Шулай була, йөрәк яралана. Без кирәкмибез бер кемгә, син дә шуны аңла. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга безгә язмаган. Шулай була, йөрәк яралана. Без кирәкмибез бер кемгә, син дә шуны аңла. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга безгә язмаган. Шулай була, йөрәк яралана. Без кирәкмибез бер кемгә, син дә аңла. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга язмаган. Шулай була, нигә шулай була? Кем мәхәббәт сингә сынмагана. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга язмаган. Шулай була, йөрәк яралана. Без кирәкмибез бер кемгә, син дә шуны аңла. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга безгә язмаган. Шулай була, йөрәк яралана. Без кирәкмибез бер кемгә, син дә шуны аңла. Без үзебезгә дус, үзебезгә туган. Әле якын җанны табарга безгә язмаган. Рухия. Енді достар, давам етеміз. Нәрсе давам етеміз. Біздің бүтін программада әзірлеген әйбірлер иді тәмамланды, ақырына яқынлашты. Біз уағыда еткен, біз кімдір міне бұл ататыранны алып келген бетіндік. Қояндыр олған, может, арендығы олғандыр, еме. Но мұнда біреугіне түгіл қофиктігіз. Икеу. Мұнда да yazılған ма? Жоқ, мұнсына yazılмаған. Если есть еще желающие кто-то дополнить, мы обещали то, что мы это будем читать. Ух, почерк порвитали.
Блин, айтайық, мен енді әзірек жанрын оңлар үшін дұрысын еткенде. Жілігіме қадір соғыш инген. Или сима айоп. Жілігіме қадір соғыш инген. Мен сима сусалдым шикілі. Юлларыма шықма зинхар бүтен. Не қызғаныш, бик ұзақ күтілді. Разбор. Жілігіме қадір соғыш инген. Жілік, костный мозг. Білеміз, неме шында қадір адам соғыш инген. Мен сима сусалдым шикілі. Сусаған олама, соғанған, сусау, ұзақ қана бір отына ашмеша тұрсағыз, шуның кебі. Юлларыма шықма син бүтен. Скорее всего, хатын қыз yazған дірек. Скорее всего, девушка написала. Сусаған кіші біріншіден, екіншіден өзіне өзі қоршы шыға. Юлларыма шықма зинхар бүтен. Не қызғаныш бик ұзақ күтілді. Күте кибіп біткен, шуңа көре ол енді әліген. Давайте аплодисменты автору. Не подписано. Мынсым малай почеркіна ұқшаға. Онда тышта құяш бата. Ығы-зығы баш ауырта. Тігі мұсылман язды бұғай мұна. Онда тышта құяш бата. Шынки оқшамақты жейті шамайды. Ығы-зығы баш ауырта. Омла, друзья, чё за шора? Бүгін киліп мында бара. Кинет, китіп, киніп. Подпись рахмет, просто, если что, написали. Все, рахмет, авторлары yazılмаған, şu Украина мен енді встаньте, кто это написал, да видят тұрмын. Енді достар, свободный микрофон, егер тағын тілек білдірушілер, шиғыр сілерге тілеушілер, если есть у кого-то желание прочитать свое произведение или чужое, без проблем. Айдагыз, рахим айдагыз. Следующая права саев. Стойка керекме, да? Тұтта ансы сенің ошырсы келгеніңді гіне шығара тұрған тауыш. Айда біз әзірі көтереміз. Исемін, представься, автор. МС Слева. Исемім Адель Багапов. Мен 18 яш, мен шығырда жырлар язам. Тілді оқыта түрлі шайын. Рус тілінде, татар тілінде, инглиз тілінде. Қазіргі форматта енді мен әзірек еләнерге деп шойтып бірнеше сөз силеп тұрмын да, қорқыныш әзірек біршілі. Сіздің хәлдеріңіз нешік? Как будто стендап пошла на хату. Знаете, что меня бесит? Айда, давай. Так, или сказать телефон алғанда, и шығырын істеймін. Потом әлі мен аула берсе, бір кіші менға, пожалуйста, гитар беріп тұрса, өзімнің жырында жыр. Бик ұнатып жүр. Адельнің ижады кішесі башлана. Yok, Адель, бірнігіне ема, бірнігіне. Рус тілінде сөйлейм, оңғалық турында шығыр. Зірік ойландырыш менде. Мы забываем, открывая глаза, не просто смотреть, а все-таки видеть. Давайте вернемся немного назад и будем вникать как внимательный зритель. Мы забываем, услышав слова, не просто слушать, а все-таки слышать. Давайте вникать, просыпаться пора. Это не сложно, не вылезь от крыши. Мы забываем, имея контакт, не просто трогать, а все же прикасаться. Давайте представим, что все артефакт, и ценности раскрыть не хватит абзаца. Мы забываем, иногда вспоминаем. Все же нелегко всегда быть на плаву. Бывает мы тонем, бывает всплываем, смотря на какую наткнемся волну. Мы забываем, бытие поглощая, не выживать, а все-таки жить.
окончу свой стих, море счастья желая, чтоб путь свой нашли. Не тонули больше. Да, вот это похвально, друзья, прям. Поаплодируйте автору. Менің де қазір шыгарды татарша бек шуны мотор иттеріп камен иттеріп сөйледі де енді русша мындай мотор шигыр булыр деп ойламагандай бір референсиңа. Радиф Кашапов енді теге экранга кортая, в принципе, вот аны алыштырырга кеше керек. Давам итебез. Тагын булса, если есть еще желающие, есть Эдекс кызларга кушалмасаңыз. Да, друзья, встречаем. Кошаларыз. Үзегез белән таныштырсагыз баштан әйбәтрәк булыр иде. Зөһрә Рамазанова. Очень поэтичная фамилия. Көн ява, төн ява, эш тәүлек. Күкләрнең сагышы җитәрлек. Әйтәләр, сөюң ни кадәр, түгелме яңгырдай үтәрлек. Үртәли бу хисләр, мин көчсез хисләрем алдында. Җир шарын туктатып тик сиңа йөгерер идем мин яңгырда. Әйтсеннәр, юләр бу дисеннәр, сөюдән кайсыбыз акыллы. Яңгырда сусавын басалмас күңелнең юештән аркылы. Татлы һәм сагышлы сөю бу. Сагыну көннәргә кабышлы. Миемне битәрли бер сорау, язмышмы бу, әллә ялгышмы? Янышмы, көлгә калганчы, соң тапкыр сулышны алганчы. Кем тизрәк бирешеп, барасы юлыннан язганчы. Аңышмый, ялгышмый. Бу сөю гомердә соңгысы булса да, соң инде хисләрдән язарга. Яз күптән көтәдер тупса да. Тик сагыш җәлекнең киптереп дән ярып үзәккә үтәрлек. Әтишта ник елый ул апрель, көн яу, төн яу, эш тәүлек. Без берәрдә генә. Болтышtan хәбәр килде. Шуның өченме? Тугыз Болтышның үзеннәнме или? Үзен алайса. Кайда? Бош дигән сүз уже хорошо. Язларда яз дисең, язларда наз дисең, көләсең. Ә минем шундый чак янасым килгәнен үзең дә бик яхшы беләсең. Күрәсең, күзләрдә нур белди. Агыла елмаю җиһанга, шикләре булмаган хисләре брифмага сыймагач, мин файда юк язмыйм. Ул хисләр, ул сөю, күкрәкне йыртса да соңыннан, шит күздән, шит сүздән саклармын мин шигырь тудырмам. Шаярам. Язларның назына көнним дә үземне, әшене, һәр төнен сүз излим. Тасвирлый алырдай сөюне. Болташ бигрәк шигырь як булып чыкты бит әле. Искәндәр, рәхим итегез, Искәндәр Шакиров. Сиңа ничек? Бит кирәкме сиңа? Скрейч. Эшләр барыгызга да беренчеләр әйтәсе килгән иде. Рәхмәт барлык җыелган кешеләргә монда. Чөнки сез менә шушындый кишләргә килгән саен безнең татар рухыбыз, туган ана телебез яшәячәк. Зур рәхмәт сезгә. Сезгә бер шигырь укып китәсем килә. Ул инде минем әтиемнең, Җавит Шакировның китабында чыккан шигырь. Без аны әти белән бергәләп язган идек. Һәм шуны укымыйча булмастыр дип уйлыйм. Тормыш бит ул. Оттай чабып барган җирдән туктаган чаклар була. Йодрыкны йомарлап та сукмаган чаклар була. Берләгән чаклар була, шүрләгән чаклар була. Үз-үзеңне нишләтергә белмәгән чаклар була. Ялкыны булып җылытмый, янган учаклар була. Җылынам дип сыйнган салкын кочаклар була. Кешеләргә күрсәтмичә ялаган чаклар була. Кайчак ярарга тырышып елмайган чаклар була. Ялган икәнен дә белеп ышанган чаклар була. Кайчак болытсыз көндә яшнәгән чаклар була.
ник туганына үкініп ойланған шақтар бола. Орынсыз ренжітулерден дулаған шақтар бола. Ялғыз қалып сездірмеші мұңланған шақтар бола. Дұрыслығының болмауына сызланған шақтар бола. Тіліні тішлеп сүгінмеші тыйылған шақтар бола. Жайда сары яфрақ түслер қойылған шақтар бола. Қойшақ қылған ғамәллерден қойылған шақтар бола. Шешек дейіп дегенекке оралған шақтар бола. Жіпке тізілген ойларының шуалған шағы бола. Нахақ сөзден бұйрақның сызланған шағы бола. Дүниясы дұрыс түгіл ме, әлі мен дұрыс түгіл. Сіздің нешек менің көңіл, негедір таныш түгіл. Наконец-то стих в лучших традициях татарской поэзии. Афарин, Афарин, Роберт Минкулин из Ларина-Марасис. Абаттамаем из Ларина-Марас. Друзья, вы просто, я не знаю, я восхищаюсь вами, потому что 1,5 часа поэзии — это очень много для современного времени. У нас основное действие уже закончилось. Но мы анонсировали еще то, что будет для вас читать эти бессмертные произведения бессмертных имен авторов. Алекс Бзалар Чатрабус, уважаемые участники батла, Шигри батл, знаете, тут кімге кім боршы екеніміз. Коммунистығына болды. Итак, бізге нелер последовательно умарға керек ридалар біледер ме вообще последовательность? Или это будет сандар жазылған? Окей. Алайса кімді бірінші сан? Кімді бірінші сан? Шират бойынша шығамыз. Можно, да. Ну, лучше, конечно, выходить сюда. А вы уже по порядку стали? Да, наверное, да, друзья. Шигри батлда бүгін ұшыраштылар Руфина и Ранис. Руфина, сіз башлысыз ма? Сіз башлысыз. Итак, уважаемые друзья, это эксперимент. Мы сами это делаем впервые. Итак, ребята, ваша задача максимально выразительно прочитать, максимально войти в образ. Ты понимаешь, о чем я. И вот максимально удивить наших зрителей вот моментальным, так сказать, искусством. Күздіксіз, да? Все, нормально көресің. Итак, Руфина, әзір ме? Сегодня микрофон на бар, тем более. Друзья, давайте поддержим МС справа. Извини, это уже не халяльный проект. Руфина, Айдагис, прошу. Да. Итак, произведение Маяковского «Послушайте». Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно. Значит, кто-то хочет, чтобы они были. Значит, кто-то называет эти плевочки жемчужиной. И, надрываясь в метелях полуденной пыли, врывается к Богу, боится, что опоздал, плачет, целует ему жилистую руку, просит, чтоб обязательно была звезда. Клянется, не перенесет эту беззвездную муку. А после ходит тревожный, но спокойный наружно. Говорит кому-то: ведь теперь тебе ничего не страшно, да? Послушайте, ведь если звезды зажигают, значит, это кому-нибудь нужно? Значит, это необходимо, чтобы каждый вечер над крышами загоралась хоть одна звезда. Сегодня как минимум одна звезда твоя, она зажглась. Итак, друзья, давайте оценим аплодисментами Руфина. Ранис. Ранис, ты победила, однозначно. Да. Итак, ну просто видите, он брендированный Акбарс, там, так что все болельщики еще потянулись. Итак, друзья, двигаемся дальше. Devam ediyoruz Zühre Niyaz.
Рамазан уа Мабаракжан. Третий, четвертый. Айдекс. Эреген шәһәргә яңадан тун бәреп, фонарьлар кабынган шагында кытыршы кулларын бу кичтән элгәре калган сызыклар тынлыгын сакына. Хәндизә кыйшайган түбәләр өстеннән әллә ай, әллә ят галәмнәр карала. Аннан күк йөзенә битараф төс иңә. Син шуңамы тагын ятсынып карады. Прям бик ошаган иде йолдызга. Мен белмим бундай кем шигыры. Шул ук ул дәвамы. Я да әйтеп китәсе килә. Менә бу шигырьнең дәвамы. Йолдызны ничектер апайым дип эндәшәм, әнем дип эндәшәм ярата. Яхшы, мин шуңамы бүген тар балкон киңлеген сулап булмас куй тотынга тутырдым. Галәмнәр сугышын кешелек иңгелек бу кичтә үзенә тоттырды. Просто пушка. Достар, давайте я сам, Захарчик, да. Облегчу вам задачу. Просто кызым кылганга инде әлбәттә. Кем? Колыңыз ашыксаңыз ана. Кем да 5-6. Сез батыл, мәхәббәт җиңәчәк. Мәйдәгез. Айдар. Я солидарен. Айдар. Ну, целуй меня, целуй. Есенин. Ну, қарап оқымам, пожалуйста, ладно? Анарға қарап оқысаң ярай. Ну, целуй меня, целуй. Хоть до крови, хоть до боли. Не в ладу с холодной волей кипяток сердечных струй. Опрокинутая кружка средь веселых не для нас. Понимай, моя подружка, на земле живут лишь раз. Оглядись спокойным взором, посмотри во мгле сырой. Месяц, словно желтый ворон, кружит, бьется над землей. Ну целуй же, так хочу я. Песню тлен пропел и мне. Видно, смерть мою почуял тот, кто бьется в вышине, увядающая сила. Умирать так умирать. До кончины губы милой я хотел бы целовать, чтоб все время в синих дремах, не стыдясь и не дая, в нежном шелесте черемах раздавалась «Я твоя». И чтоб свет над полной кружкой легкой пеной не погас, пей и пой, моя подружка, на земле живут лишь раз. О,